Очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Тимәс дидек тигәнәк, кереп киттек үрмәләп. Атлап түгел очып чыктык, дүңгәл, дүңгәл, дүңгәләк. Су буенда тигәнәк, тигәнәктә күбәләк. Күбәләкне очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Су буенда тигәнәк, тигәнәктә күбәләк. Күбәләкне очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Күбәләкне очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Яңгыр вак-вак сибәләп. Рәхмәт бик зур, афәрин! Исәннәрмесез, хәерле көн, мөхтәрәм дусларыбыз. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ телеканалы Балачак җыры бәйгесенең икенче сезонының нәтиҗәләренә нәтиҗәләрен вакыт ясар, вакыт җитте ясарга. Һәм инде хөрмәтле дусларыбыз, хөрмәтле кунакларыбыз, минемчә, әлеге вакыйгага бераз гына алкышлап алырга кирәк. Һәм инде без безнең арабызда мәртәбәле кунакларыбыз бар һәм алар белән таныштырып үтәргә рөхсәт итегез. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готыф улы Әхмәтов. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе әгъзасы Айрат Ринат улы Зарипов. Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе әгъзасы Илшат Юныс улы Әминов. Шулай ук безнең белән Балачак җыры 2021 бәйгесенең жюри әгъзалары, җиңүчеләре, Сәйлән телевизион фестиваленең лауреатлары һәм массакүләм мәгълүмат чаралары без һәммәгезне дә сәламлибез, исәннәрмесез, безнең бәйрәмебезгә хуш килдегез. Без бәйрәмебезне юкка гына тигәнәкле су юлы җырыннан башламадык. Әлеге җыр үткән елны җиңүчеләр рәтеннән булды. Безнең үткән елда 5 җыр җиңүчеләрдән булды һәм әлеге җыр тигәнәк сыман олыларга да, кешеләргә дә ябышты. Һәм менә хәзер сез ишеттегез дә, хәзер дә ул сезнең башыгызда яңгырый сыман. Һәм безнең балачак җыры ул нинди бәйге соң? Әйдәгез, без күбрәк мәгълүмат өчен экранга игътибар итик, игътибар экранга! Бу видеоязма президентыбыз инстаграмыннан. Узган ел Балачак җыры бәйгесендә җиңгән бер генә җырына менә шундый матур клип дөнья күрде. Әлеге җыр безнең бик популярлашып китте. Безнең президентыбыз да өлешен кертте әлеге җырны популярлаштыруда. Һәм минем әйтәсем килә инде, менә Лилия апа Таһировага да, миңа да шушы җыр чыгып җиңгәннән соң бик күп заказлар килә башлады. Татарстан Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган Балачак җыры бәйгесенә былтыр 40-тан артык җыр килгән иде. Шуларның бишесе җиңүче дип табылды. Аларның барысына да сыйфатлы аранжировкалар язылды, башкаручылар сайланды һәм клиплар төшерелде. Бәйгенең максаты татар телендә балалар өчен җырлар иҗат итүче шагыйрь һәм композиторларны барлау, шул җырларны таныту, балалар репертуарын татар җырлары белән баету. Төп таләп, җыр балаларга туры килерлек, аңлаешлы телдә, киләчәктә яратып җырлый торган булырга тиеш. Бердәм булып яши халкыбыз, Үрләр яулап үсә башкалабыз. Үсә Казан туган йортыбыз. Быел бәйгедә катнашучылардан 110 җыр килде, ягъни узган елгыдан ике тапкырга күбрәк. Арадан иң лаеклыларны сайлап алу жюри әгъзаларына җиңел бирелмәде. Җыр сүзләре түгел анда, мәкалә сүзләре, газет мәкаләсе сүзләре. Әйтергә кирәк, бәйгедә килгән эшләр аноним рәвештә бәяләнде. Жюри әгъзалары кайсы җырның кемнеке икәнлеген ахырга кадәр белми. Монда бит беркем, бернинди авторны без белмибез, безгә аноним рәвештә бирделәр. Һәм ул яктан бик уңайлы. Без белмәгәч, ул миңа объективрак дип уйлыйм мин аны. Әмма балалар җырларын олылар гына сайлап алу дөрес булмас иде. Шуңа да җиңүчеләрне бәяләргә балалар да булыша. Музыкаль бәйгеләр лауреатлары, Шаян ТВ каналы алып баручылары, блогерлардан торган жюриның үз фикере, үз бәясе. Җыр сайлаганда, әлбәттә, мин көен сайлыйм башта, көен тыңлыйм. Ул миңа үземә ошаса, мин инде аннары сүзләрен дә ятлый башлыйм. Сүзләренә дә басым ясыйм, көенә дә басым ясыйм. Миңа ошый җырлар теге кульминационный момент белән. Бер генә нидә барган, допустим, бер, бер октавада барган җыр, ул бит инде җәлеп итми күңелне. Барысы да үзенчәлекле, берсе бераз җитез, энергичный, берсе салмак кына, шуны әкрен генә. Һәм миңа күбесе ошады, әйе, бик матур җырлар. Иң яшь катнашучыга 23 яшь булса, иң өлкәненә 90 яшь. Профессиональ композиторлар, танылган шагыйрьләр белән бер рәттән, бәйгедә үзешчәннәр дә катнашты. Арада төрле һөнәр ияләре бар. Табиблар, укытучылар, фән эшлеклеләре, тәрбиячеләр һәм башкалар. Иң беренчедән, игътибар итсеннәр иде җырның сүзләре барысы да әйбәт диярлек, сүзләрен алай әйтмәс идем, туры килми дип балаларга туры килә сүзләре. Көенә игътибар итсеннәр иде, кайбер җырлар әзрәк татар көеннән читкәрәк китә. Катнашучыларның географиясе дә киң. Үз иҗат җимешләрен Татарстан гына түгел, Мәскәү, Чиләбе өлкәсе, Башкортостан, Удмуртия, Чувашиядә яшәүче милләттәшләребез дә җибәрде. Бәйгегә килгән эшләр арасында төрле тематикадагы җырлар булган. Табигать, әни, туган ил, туган тел һәм башкалар. Кайберсенең шул хәтле көе матур, кайберсенең сүзе матур, әмма ләкин көй белән сүз кушылып җитмәгән урыннар бар. Көе бер төрлерәк, сүзләре икенче төрлерәк. Аннан соң безнең шагыйрьләребезнең кайберләре яисә композиторларыбызның кайберләре татар теленең нечкәлекләрен белеп бетермиләр, аһәңнәрен белеп бетермиләр, басымнарны дөрес куймыйлар, аннары сүзләрнең төрле мәгънәсе бар бит, мәгънәләре туры килеп бетми. Икенче турга жюри иләгеннән 20 җыр үтә. Бу этапта иң лаеклыларны сайлауга тамашачылар да җәлеп ителде. Интернет аша тавыш бирү нәтиҗәләре буенча Тамашачы мәхәббәте номинациясендә җиңүчене дә билгеләделәр. Бу конкурс шулкадәр әһәмиятле, чөнки балаларга чыннан да киләчәктә җырларга хит татар җырлары булачак. Бу бик шәп, чөнки конкурсларда чыннан да балалар җыры булмагач, үзләренә туры килмәгән тематиканы еш сайлыйлар балалар. Бу, әлбәттә, теге бик үк дөрес түгел, ләкин менә шушы конкурс безгә бик булышачак, укытучыларга да, балаларга да. Зур эш эшләнгән, күрәсез, һәм, әлбәттә, бу безнең нәтиҗәләр генә. Һәм инде быел ике тапкыр күбрәк катнашучылар булды дигән сүз һәм сүз чыкты. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, менә шул сүздән соң без инде аерым номинация булдырырга булдырдык. Ул да булса тамашачы мәхәббәте дигән махсус номинация. Аларны хәзер билгеләп китәбез. Аның җиңүчесен безнең Шаян ТВ сайтында тавыш бирү ысулы белән билгеләдек һәм 5213 тавыш җыйган Эх, күңелле биюләре дигән җыр җиңеп чыкты. Җыр авторлары шагыйрь Мирһади Разов һәм Мәсгут абый Имашев. Без аларны чакырган идек, ләкин аралар ерак булу сәбәпле, алар инде килеп җитә алмадылар. Шуны да әйтергә кирәк, Мәсгут абыйга бүген 90-нан артык һәм минемчә, ул хәзер дә, бүгенге көннәрдә дә балалар өчен җырлар иҗат итүе ул зур хөрмәткә лаек. Бездән кечкенә генә алкышларыбыз барып җитсен аларга һәм аларга көч киләчәктә дә иҗади уңышлар теләп калабыз. Инде ниһаять нәтиҗәләргә, бүләкләүгә дә күчәргә кирәктер дип уйлыйбыз һәм инде Марат әфәнде, Марат Готович, сезне чакырабыз. Рәхим итегез. Баштан кереш сүз инде, аннары котлауга күчәбез. Әйдәгез, алкышлар белән Марат әфәнде. Әйе, уртага сезне түргә чакырабыз. Кадерле дуслар, үз чиратымда мин дә ихлас күңелдән барчагызны сәламлим. Һәм инде, әлбәттә, иң беренче чиратта бүгенге бәйрәм белән, әле балаларны яклау көне бит. Инде һәрберебез кайчандыр үзебез дә балалар булган, биредә балалар менә бик күп. Балаларыбыз бар, балаларыбызның балалары бар кайберләребезнең, шуңа күрә һәрберебезнең язмышы белән турыдан-туры шундый матур вакыйга бәйрәм. Менә аларның игелеген, матурлыгын, матур киләчәген күреп яшәргә язсын. Һәм менә бу Балачак җырының беренче бәйгесенең йомгаклау концертын карарга туры килде Мәдәният институтының зур актлар залында. Һәм мин бик мөкиббән китеп, ихлас матур кичерешләр белән карадым аны, сокланып, гаҗәпләнеп, шундый да сәләтле балалар бар икән дип, аларның башкару осталыгын. Әле менә безнең биредә дә кечкенә генә кыз балабыз чыкты. Инде без каядыр чыгыш ясарга трибуна яки тотасы булса аудитория, каушап бетәбез, тирлибез, сүз таба алмыйбыз, тезләр калтырый башлый. Һичбер нәрсәсе юк, орчык кадәр бала, инде гомер буе сәхнәдә туып яшәгән кебек менә. Әйтәсем килә, шундый кыю, тәвәккәл, фикерле, матур балалар үсә. Бу безнең киләчәк шатлыгыбыз, әлбәттә, шатлыгыбыз. Һәм һичшиксез инде сөенәм менә бу Балачак җырының икенче сезоны булуында һәм андагы җиңүчеләрне дә котлыйсым килә. Әле аның өстендә менә мин бит инде Мәдәният институтында булган чарада без бит инде матур башкаручы җырларны күрдек, ә ул җырның артында торган композиторы, шагыйре менә мин сезне күрәм инде бу икенче турның җиңүчеләре буларак. Бик рәхмәтлемен үзегезгә менә шушы безнең киләчәгебез турында, балаларыбыз турында һәм ул балаларыбызның татар җанлы булу турында кайгыртып эшләп яшәгәнегез өчен. Безгә бу эшне әле тагын да колачрак, киңрәк күләмдә алып барырга кирәк. Балалардан башламасак инде аны бүтән җирдә башлауның кирәге дә шуның кадәр генә булыр иде. Шуңа күрә яшь буынны ничек итеп татар җанлы, милли мөхит белән үстерәчәкбез, киләчәгебез әлбәттә шуңа бәйле булачак. Телебезгә безнең оялырга сәбәп юк, ул бик матур, бик бай телләрнең берсе, һәм ул тел белән без бары горурлана гына алабыз, һәм ул безнең бик зур рухи байлыгыбыз. Шулай итеп, илне, көнне, халкыбызны, милләтебезне сөендереп яшик киләчәктә дә. Рәхмәт үзегезгә. Һәм инде форсаттан файдаланып, Марат әфәнде, без Шаян ТВ исеменнән сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Нинди генә уй-фикерләребез, проектларыбыз булса, сезгә барабыз, ишекләрегез һәрвакыт ачык, безне рәхәтләнеп кабул итәсез һәм фикерләребезне тыңлыйсыз һәм, әлбәттә, булышасыз. Зур рәхмәт сезгә, баш иябез сезнең каршыгызда. Һәм әйдәгез, алайса, җиңүчеләрне тәбрикләүгә күчик. Безнең инде кызларыбыз әзер, егетләребез әзер. Хәзер без әлеге сәхнәгә Светофор җырының авторларын чакырып калабыз. Ул да булса композитор Эльмира Шаймарданова, Гильфанова һәм шагыйрә Резида Фәрхетдинова. Рәхим итегез. Бу монысын кемгә тапшырасың моны? Кайсы? Ничек тә ярый. Шулаймы? Иң мөһиме андагы суммасы. Ә монысы да? Менә монысын сез тотыгыз инде. Икегезгә бергә бу. Бер кешегә, бер кешегә икесе. Бер кешегә. Монысы да бер кешегә. Ә, менә болаймы? Әйе. Аңладым инде хәзер тәртибен. Эльмира ханым, без сезне якынгарак басып фотога чакырабыз, фото төшерергә. Эльмира ханым дипломлы нефтьче, инженер булып эшли. Үзешчән композитор берлегендә тора. Ә Резеда ханымны без балалар өчен уннан артык шигырь китабы авторы буларак беләбез. Татарстанның Язучылар берлеге әгъзасы, хәзерге вакытта өстәмә белем бирүче педагог булып эшли. Рәхмәт сиңа, сезгә. Һәм инде шуны да әйтергә кирәк, җиңүчеләргә 50 мең сум акча бирелә һәм, әлбәттә, инде бездән кечкенә генә бүләкләр. Икенче җиңүчебез, ул да булса композитор Чыпчыклар дип атала җырыбыз. Авторлары Лидия Әхмәтова һәм Фәнис абый Яруллинның шигыренә язылган әлеге җыр. Фәнис абый безнең арабызда булмаса да, бүген аның өчен бүләкне туганы Сәвия Минһаҗева ала. Рәхмәт сезгә бик зур. Инде әлеге авторларны бик әйбәт беләсез. Ул да булса Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фәнис ага Яруллинның шигыренә, шулай ук Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Лидия ханым Әхмәтова менә шундый бик матур җыр иҗат иткән. Өченче безнең җиңүчебез ул да булса, мондый сүзләр бар әлеге җырда: дуслар, Туганнар белән гел мин татарча сөйләшәм. Кем булырмын, туган телен, татар телен белмәсәм. Бу шигъри юллар чыннан да безнең менә бу җырдан хәзер яңгырый торган әлеге ел да 2021 ел безнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шул сәбәпле дә безнең конкурсыбызда бик күп туган тел белән бәйле, туган ил белән бәйле җырлар бик күп килде. Ләкин менә жюрига әлеге тематикага Күңеленә хуш килгән менә бу Мин татарча сөйләшәм дигән җыр булды. Һәм инде без авторларын чакырабыз. Фирүзә Насыйбуллина Хафизова һәм Эльвира Сафина. Рәхим итегез, түргә узыгыз. Фирүзә Насыйбуллина Хафизова күпләрегезгә автор башкаручы буларак таныш булса, Эльвира Сафина күп санлы җырлар авторы гына түгел, ә ул әле галимә дә, сүзлекләр төзү белән шөгыльләнә, филология фәннәре кандидаты. Чын күңелдән тәбрик итәбез, котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Хәзер тагын бер матур гына җыр яңгыраячак. Ул җырны ишеткәч, белмим сезнең ничектер, ләкин мине авылларга алып китә. Әби ишек алды, дәү әти, дәү әни. Хәзер күп калмады. Дәү әти, дәү әниләр турында һәм мин менә шул ишек алдында яшел келәм, бәбкә үлән үскән ишек алдында рәхәтләнеп биеп китәсе килә. Әлеге позитив җырның авторларын түргә чакырабыз. Дәү әни җырының авторлары Гөлзар Вәлиева һәм Раилә Гайнуллина. Рәхим итегез. Илшат Юнусович, дөрес әйтәсез, чыннан да яшьләр, э, әйе, яшьләр Раиләгә әле 24 кенә тулды, ә инде э, Гөлзар инде 4 бала анасы. Шуңа күрә ул балаларга нинди җыр кирәк икәне, аларга нәрсә кызык икәнен бик әйбәт белә. Рәхмәт сезгә, кызлар. Алла теләсә. Анда Путин биргән иде инде икенче бала өчен, бездән дә менә өстәмә әзрәк. Инде, хөрмәтле дуслар, безнең бишенче җырга да күчәбез. Менә алар елмаеп көтеп торалар, кайчан соң безне чакырырлар микән, кайчан соң безне чакырырлар микән дип. Хәзер без әлеге җырны игълан итер алдыннан, әлбәттә, бал турында сөйләшәсе килә. Балны барыбыз да яраталар, бал кортлары кебек эшлибез. Шаян ТВ бал кортлары кебек эшли һәрберсе. Шуңа күрә әлеге матур конкурслар, матур бәйгеләр барлыкка килә. Ә инде, дуслар, киләсе җырны игълан итәбез. Ә ул җырны Бал корты дип атала. Менә Зөһрә Камалова, Татар кызы бәйгесенең җиңүчесе, уйнап китәчәк. Тыңлыйбыз. Җырның авторларын хәзер сәхнәгә чакырабыз. Әлбәттә, җырның сүзләре дә, көе дә язылган. Киләчәктә аларга аранжировкалар да эшләнәчәк, клиплар да төшерәчәк. Әлегә, әлеге җырның авторларын сәхнәбез түренә чакырабыз. Фәннур Галимов һәм Сания Әхмәтҗанова, рәхим итегез. Фәннур абый Галимов исеме эстрада кешеләренә яхшы таныш, ул 60-тан артык җырлар, көйләр язган, аны бик әйбәт беләләр. Һәм менә киләчәктә балалар өчен дә җырлар өстендә күп эшләр дип ышанып калабыз. Ә инде Сания Әхмәтҗанованы без бик әйбәт беләбез. Татар җыры, яңа татар җыры конкурсларында катнашып, һәм инде ул безнең әле профессиональ шагыйрә, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы. Алкышлар сезгә, котлыйбыз сезне. Һәм инде әлеге бүләкләр белән тәбрик итәбез. Марат абый, ниндидер тагын сүзләрегез күңелдә өлгергән булса, әйтә аласыз. Котлыйм. Рәхмәт бик зур. Котлыйм җиңүчеләрне. Рәхмәт бик зур. Насыйп булса, менә бу матур аранжировкалар ясаганнан соң әле бу җырларны кабат-кабат, кабат-кабат җырлап, тыңлап, сөенеп яшәргә язсын. Рәхмәт бик зур. Сезгә дә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Инде, дуслар, әлбәттә, нинди генә бәйге булса да, алар жюриларсыз, алар теге судьяларсыз үтми дип әйтергә кирәк. Һәм инде рәхмәт сезгә зур эшегез өчен, һәрберсен тыңлаганыгыз өчен, анализлаганыгыз өчен, фикерләр алышканыгыз өчен, аноним рәвештә, әлбәттә, һәрберсе дә булды. Сез чын профессионаллар, ләкин ул профессионаллар арасында безнең балалар да булды, блогерлар да булды һәм Шаян ТВ алып баручылар да булды. Шуңа күрә бу фикер уртак дип әйтергә кирәк. Ә хәзер алар белән якыннанрак танышабыз. Әдәбият, сәнгать, музыка, педагогика өлкәсендә югары дәрәҗәгә ирешкән шәхесләребез, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре Сәгыйть абый Хәбибуллин, Резеда апа Ахиярова, Илмир Низамов, Татарстанның халык шагыйре Рәзил абый Вәлиев, Дәүләт Советы депутаты Айрат абый Зарипов, педагогика фәннәре докторы, профессор Әнвәр Хуҗахметов безнең дустыбыз. Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, Балачак җыры бәйгесенең узган елгы җиңүчесе Гөлүсә Батталова монда иде. Һәм профессиональ җырчы Айсулу Габдинова. Хәзер күптән сүзне көтеп утыра. Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры Илшат Юныс улы Әминовка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле Марат Готович, Айрат Ринатович, жюри әгъзалары, авторлар һәм балалар. Иң беренче рәхмәт сүзләрем Марат Готович сезгә, Айрат Ринатович сезгә. Сез бу проектны хупламасагыз, булышмасагыз, матди яктан да, бөтен яктан да булмас бу проект. Һәм бу проект инде икенче ел бара. Аның әле киләчәге зур дип ышанып калам сезнең белән бергә эшләгәндә. Монысы беренчесе. Икенче, алкыш булса бер шәп булыр. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Икенчесе инде монда бездә бик мәртәбәле жюри эшләде. Сезгә бик зур рәхмәт эшләрегез өчен. Һәм әлбәттә авторларга бик зур рәхмәтемне җиткерәм, чөнки бу авыр эш, бу бик җентекле эшләргә кирәк монда. Монда сез әйткәнчә объектив карарга кирәк бу җырларга һәм әлбәттә безнең менә Татар халкының яңа балалар җырлары булуы минем өчен бик шат, чөнки менә әле генә безгә тагын бер тәкъдим бирде президент. Киләчәктә без менә эшли башладык. Безгә шундый максат куйдылар, бу елда татар балалар радиосын ачарга. Шуңа күрә шул радиога Күзгә китерәсездер, күпме җырлар кирәк булачак әле. Шуңа күрә бу безнең зур эшнең башы гына. Ичмасам бергәләп бергәләп шул эшне башкарсак, әле безнең әле татар балалар радиосы булачак. Һәм анда сезнең җырларыгыз, безнең балалар рәхәтләнеп җырлар дип уйлыйм. Һәм тагын инде безнең бик зур вакыйга бүген безнең күренекле композиторыбыз Резеда апа Ахиярованың шундый зур бәйрәме бүген. Шул бәйрәмдә дә безгә килгән сезгә бик зур рәхмәт. Чын күңелдән тәбриклибез. Миңа букет бирсәләр, миңа да диплом бирсәләр. Тукта, куя. Башта бездә букет миңа бир. Резеда апага букет. Хатын-кызга букет кирәк. Әйе, әйе. Менә чын күңелдән тәбриклим. Чын күңелдән бик зур рәхмәт сезгә. Чын күңелдән. Резеда апа, сез монда басыгыз, чөнки безнең әле башка бүләклисе, бүләклисе кешеләр дә бар. Иң мәртәбәле сез, без сезне ассызыклап киттек. Чакырабыз, Сәгыйть абый, рәхим итегез, сезне дә чакырабыз, мәртәбәле безнең жюри әгъзалары, алкышлар белән. Айсылу Габдинова, сезне дә чакырып калабыз, ә инде. Сезгә кечкенә генә бездән рәхмәт хатлары кабул итеп алыгыз. Әйдәгез, чын күңелдән. Бир, кая. Бир, бирегез, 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 бир тизрәк. Сезгә монысы чын күңелдән тәбриклим. Тәбриклим. Кая. А, менә сезгә чын күңелдән. Булды. Истәлекле фотография, карыйбыз. Рәхмәт бик зур. Булды, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә бик зур. сезнең эшегез Тагын өчен. бер, тагын бер зур рәхмәт зур эшләрегез өчен. Әлбәттә, җиңүчеләргә бүләкләребез моның белән генә тәмамланмый. Җыр яшәргә тиеш. Ул әгәр дә каядыр ятса, беркем аны тыңламаса, әлеге бүләкләрнең, әлеге бәйгенең беркемгә дә бернинди дә файдасы булмас иде. Шаян ТВ каналы һәм инде барлык безнең ресурслар әлеге җырларны популярлаштыруда зур эш куячак. Аранжировкалар язылачак, клиплар төшереләчәк, сыйфатлылар һәм инде әлбәттә бу җырлар балалар тарафыннан да, олылар тарафыннан да яратылып кабул ителер дигән теләкләрдә калабыз. Һәм менә узган елның бер җиңүче җырны хәзер без сезгә тәкъдим итәчәкбез һәм аны Сәйлән фестивале җиңүчесе Амелия Феофанова башкарачак. Рәхим итеп каршы алыгыз. Бик шатлыклы көнем бүген, чәчәк аткан яран гөлем. Сулар сипкән идем җырлап, Тукайның мин туган телен. Сулар сипкән идем җырлап, Тукайның мин туган телен. Минем бу гөлем күрәсең, җырымны бик тә ошаткан. Анан шуңа тылсымыннан күркеш кенә чәчәк аткан. Анан шуңа тылсымыннан күркеш кенә чәчәк аткан. Язлар җиткәч тә гөлемә җырлармын туган телемдә. Аннан һәйкәлгә илтермен Тукайның туган көнендә. Аннан һәйкәлгә илтермен Тукайның туган көнендә. И туган, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Амелия Феофанова. Рәхмәт бик зур. Җырның канаты бар дип юкка гына әйтмиләр, ә Шаян ТВ әлеге җырларга канатлар куярга булыша. Безнең Балачак җырының икенче сезоны шуның белән тәмам. Җырлар мәңгелек булсын, озын гомерле булсын, яшәсен һәм балалар өчен татар телендә яңа җырлар иҗат ителеп торсын. Рәхмәт сезгә бик зур. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр дип теләп калабыз.